Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга таба кайбер темалар турында. Яңа уку юлы башланырга күп калмады. Мәктәпләрдә кемнәр битлек киергә тиеш? Роспотребнадзор аңлатма бирде. Куймамы, әллә сукмакмы? Кайманов исемендәге кадетлар мәктәбендә төзекләндерү шәһәрдәшләре йөри торган сукмакны каплый. Татарстанда бердән-бер Калмия авылында Советлар Союзы заманындагы мототехника музее ачылды. Бирегә керү бушлай. Татарстанда яшәүче 28 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның яңа очраклары теркәлмәгән. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 19 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 6161 очрак теркәлде. Аларның 4983-ы терелгән, 38-е узган тәүлектә. Медицина битлекләре кем өчен? Роспотребнадзор Татарстан мәктәпләрендә битлекләр кию кагыйдәләрен аңлатты. Гамәлдәге санитар кагыйдәләре буенча мәктәптә битлекләрне мәҗбүри кию техник персоналга һәм азык-төлек блогы хезмәткәрләренә язылган. Бу хакта матбугат конференциясендә Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы буенча идарәсез җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина сөйләде. Битлек йорты өлешендә балалар юк. Әгәр ата-аналар үзләре бала битлектә булырга тиеш дип санаса, бу ата-ананың сайлау хукукы. Мәҗбүри рәвештә битлек киеп йөрү буенча безнең таләпләр укытучылар өчен дә, педагоглар өчен дә юк дип билгеләп үтте ул. Россия Мәгариф һәм фән министрлыгының матбугат хезмәтендә һәр көн элек укытучылар тарафыннан битлекләр мәҗбүри кию мәсьәләсен төбәк һәм муниципаль дәрәҗәләрдә хәл итәчәк дип белдерделәр. Проспектка, базарга һәм автобус тукталышына алып баручы бердән-бер сукмактан мәхрүм итәргә телиләр. Безнең Кайнар элемтәгә 56-нчы комплекста яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Уку йорты территориясын төзекләндерү кысаларында Кайманов исемендәге кадет мәктәбе администрациясе койма торгыза. Бу исә якын тирәдә яшәүчеләр йөри торган юлны каплаячак. Илья Литвинов 56-28 йортында 30 елдан артык яшен. Бала чактан 47-нче кадет мәктәбе ишек алдында спорт белән шөгыльләндем ди. Әмма хәзер мондый мөмкинлек булмаячак. Тиздән бирдә койма барлыкка киләчәк. Сейчас у людей не будет выбора, они должны обходить огромное расстояние вокруг, чтобы дойти, допустим, до той же стоянки. Это во-первых. А во-вторых, здесь, как видите, турники, брусья, здесь постоянно люди, вроде меня, остальные выходят вечером, занимаются спортом, бегают по кругу, тренируются. То есть сейчас это просто как бы закроют, и мы не сможем этого делать. Мәктәп территориясы аша Җиңү проспектын һәм 56-нчы комплексны тоташтыручы сукмак салынган. Икенче якта тукталыш, җәяүлеләр кичү һәм гараж җәмгыяте урнашкан. Әгәр аны ябалар икән, бөтен комплексны да урыйсы була. Они там хотят на территории строить тренажеры, поскольку это школа кадетская, и для учеников это будет только на пользу. И чтобы посторонние люди не ходили, там ничего не портили, они хотят установить вот это ограждение. Үзәк район администрациясендә хәзерге вакытта койма урнаштыру мәсьәләсе карауда дип аңлаттылар. Карар кабул иткәндә ике якның да фикере исәпкә алыначак. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Тищенко, яңалыклар. Тиешле булмаган урында сәүдә иткән өчен штрафка тарталар. Чаллы шәһәренең административ комиссиясе шәхси эшмәкәрне әлеге закон бузу очрагы буенча тикшергән. Ират барлыгы 22 тапкыр штрафка тартылган. Гражданин штраф түләмәгән. Эшмәкәр бурычларын суд приставы чараларыннан соң кайтара. Башкарма документлар Яр Чаллы шәһәре буенча 2нче суд приставлары бүлегенә керә. Башкарма производство кысаларында суд приставы түләмәүчегә бурыч түләү турында таләп куйган. Ир түләү буенча бернинди чараларда күрмәгән. Ул чакта гражданин суд приставы тарафыннан башкарма производство турындагы законнарны бузган өчен административ җаваплылыкка тартылган. Бурычларның гомуми суммасы 44 мең сум тәшкил иткән. Прокуратура краннар төшү факты буенча тикшеренү тәмамлады. Исегезгә төшерәбез, һава торышы һәм көчле җил аркасында 27 июньдә бер юлы 2 төзелеш мәйданчыгында краннар төшкән иде. Беренче очрак Зяб бистәсендә торак комплекс төзелешендә булды. Прокурор тикшерү барышында крановщикның краны тормозга куелмавы, ә икенчесенең тормоз системасы җайга салынмавы ачыкланды. Икенче очрак 34-нче комплекстагы йортның төзелеш мәйданында булды. Тикшерү барышында кранның техник характеристикалары паспортта күрсәтелгәннән аерылып торуы ачыкланды. Моннан тыш крановщик төзелеш техникасын эксплуатацияләү кагыйдәләрен бузган. В целях устранения нарушений прокуратура внесла в адрес руководителей указанных организаций представление с требованием привлечь виновных должностных лиц к дисциплинарной ответственности.
Руководителям еще 7 предприятий, эксплуатирующих башенные краны на территории набережных Челнов, объявлено официальное предостережение о недопустимости нарушения требований промышленной безопасности объектов. Шоллы янәшәсендә уникаль музей барлыкка килде. Калми авылында яшәүче Равил Гәрәев ретро мотоциклар күргәзмәсен ачты. Экспонатларны коллекционер үзе җыйган. Татарстандагы беренче СССР мотоцикллары музеен без дә күреп кайттык. Бу музейның тарихы М72-дән башланды ди коллекционер. Үз вакытында әлеге мотоцикл Равил Гәрәевнең әтисенеке булган һәм гаражда күп еллар торган. Техника белән хушлашырга теләмәгәч, якташыбыз аны 5 ел элек тулысынча реставрацияләгән. У нас в СССР его начали выпускать в 1940 году. И выпускали его до какого? До 60-го года. Это вот я его установил и завел, все нормально, ездил, поездил и вот во двор загнал уж. Эшкә бик тиз кирип киттем дип сөйли Равил Гәрәев. Аннан соң иске Урал мотоциклын торгыза. 2 ел элек бөтен ил буенча раритет техникасын туплый башлаган. Все мотоциклы, они разные. Здесь одинаковых марок нету. Нет. Все разные марки. А где только не был. Челябинске, Юрезане, Катав-Иваново, да, Нижнем Новгороде, Ижевске, Кировской области и всему по Татарстану. А основные коллекции я собрал в Актанажском районе. Тут у меня здесь 40, ну другие еще для реставрации 6 штук. Всего 46. Вот. До конца 50 доведу, наверное, успокоюсь. Мототехника музейына теләге булган һәркем бушлай килә ала. Раритет транспорты тарихын саклап калу һәм башкаларга сөйләү мөмкинлеге булу минем максат шул дип җавап бирә Равил Гәрәев. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Спорт сөючеләре өчен 30 август көнне Чаллының Җиңү паркында Татарстан Республикасы көненә һәм Чаллы шәһәре көненә багышланган волейбол буенча Кама аръягы шәһәрләре турниры узачак. Ярышларны физик культура һәм спорт идарәсе ярдәме белән берлектә Чаллы шәһәренең волейбол федерациясе оештыра. Турнирда Ярчаллы, Түбән Кама, Алабуга, Зәй, Әлмәт, Минзәлә шәһәрләреннән 6 кеше составында командалар катнаша ала. Катнашу өчен гаризаларны 8 917 871 58 16 телефоны буенча калдырырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Центр медицинских справок. Медосмотры без очередей. 205-342. КАМАЗы в наличии и под заказ. Телефон 8 919 633 11 16. Требуются водители-экспедиторы. График 5/2. Оформление по ТК РФ. 8 987 399 90 35.